Яңа татар пьесасы 2020 яш татар драматурглар лабораториясының финалына 11 яш язучы шықты. Пьесалары 3 күн дәвамында Камал театрында оқылды. Әлеге шарадан Дине Нәжмеддинов репортажы. Бәйгедә татар әдәби телен белгән 40 яшькә кадәр авторлар катнашты. Гаризалар 2 июньнән 20 июльгә кадәр кабул ителде. Бик игътибарлы булыгыз, сорауларыгыз булса, аларны без драматургка, авторларга җиткерергә тырышырсыз дип уйлыйм. Безнең ниндидер сөйләшү булсын иде. Һәрбер укылган пьеса күңел кылларын тибрәтә, шул ук вакытта килдертә, кеше башында уй-фикер итәргә юл куя. Туплы уен безнең инең йозагы, тереләй күмелгән пьесалар Камал театрының артистлары кеше залда укыдылар. Ә инде һәрбер пьесаның авторын тамашачы залында күреп була. Бұл пьесаның идеясы күптәннән йөрейді инде башында, чөнки үземнең булган хәл бер 5 ел элек булгандыр. Ләкин вакытта мен пьеса язу турында уйлап та караганым юк иде. Ләкин менә лаборатория вакытында Юлия Тупикина, Жаз Жанайдаров шундый темаларга уйларга куштылар. Үзебез белән булган хәл турында ясагыз, кызыграк булачак дип һәм шушы искә төште. Ничектер һәм ниндидер материаллар да бар иде инде вербатим рәвешендә язылган, шуларга таянып яздым. Пьесаларның исемләре бик үзенчәлекле. Мәсәлән, Рай Рашитов үз иҗатын тереләй күмелгән дип атаган. Ни өчен? Бу пьесаны язу идеясы миңа инде җәйкене килде һәм безнең остазлар ярдәме белән 2 остазыбызны алар ярдәме белән язып чыктык. Һәм инде менә ниһаять бүген җимешен күрәчәкбез. Бик дулкынланам. Шулай дулкынланып көтәм инде. Төп герой тереләй җир астында күмелеп кала. Һәм инде ул үзен шунда калачак дип уйлап, үзенең үткәннәрен исән төшерә. Тамашачылар әлеге чарага ял итәргә, рухи азык белән тукланырга килгәннәр. Мин әлеге пьеса җылышында беренче тапкыр лабораториядә дөресәгә беренче тапкыр катнашам дип әйтсәң дә була. Мин бу лабораториядә нәрсәләр көтәм? Әлбәттә инде Камал театрының репертуары тулланыр дип кенә өметләнәм мин. Драматургларга килгәндә менә Рай Рашитовны беләбез. Пьесалар укуның режиссерлары Рамил Гәрәев, Айдар Жаббаров, Лилия Әхмәтова. Соңыннан Юлия Тупикина анализлый. Дине Нәжмеддинова, Ирек Хамидуллин, Тахир Хасанов, Татарстан яңалыклары.